артистларны корпоративка ял итәргә җибәрдек. Кая барганнарын, ничек ял иткәннәрен, нинди маҗараларга эләккәннәрен якын арада белерсез. Игътибар экранга. Бер көн артистлар җыелып киткәннәр сәяхәткә. Бик зур карап алганнар ди. Акча күп бит, әлбәттә. Гужбан бәйрәм гөрли, җырлыйлар да бийләр. Алда ниләр булачакны нифига да белмиләр. Йөзәләр ди диңгез буйлап. Бер заман давыл куба. Карап урталай ярылып, диңгез төбенә шула. Артистларны зур дулкыннар юып китерә ярга. Эләгәләр барысы да кешесез бер утрауга. Диңгез ярында беренче аңга килде Салават. Кымын кыйды, киеринде, бу утрауга ул не рад. Что за дела? Что за фигня? Куда это я попал? Кайда соң минем шалбарым? Кайда минем бер сандал? Бер нәрсә аңлый алмагач, кашыды арт маңгайын, берәр кеше чыкмасмы дип сызгырды табып җаен. Ачы тавышка агачтан 3 маймыл төшеп катты. Шулар янына утырып, Салават уйга батты. Кеше тавышын ишетми, йөри минем утрауыда. Шитилләре кирәк түгел, кайтыр идем авылга. Талларга качты сандугач, мине дә эзелеп бери. Монда минем зур проблема, уйнарга нетем времени. Эш маймылымы травымы алымы, тек дежавы степени. Диагнозын хәзер әйтәм, сандугашым подожди. Аппендицит левой ноздри, гастрит левой печени. Фәтхетдинов аптырашта. Хәзер кая барасы? Кинәт агачлыктан чыкты бер маймылның атасы. Күзә кайган, җын тырпайган, артта 2 помидор, кызыллыгына көнчели хәтта кетчуп Балтимор. Йөз чырае, гәүдәләре таныш кебек әлләни. Маймылы бит, Мәскәүнеке, Леонтьев бу, Валерий. Я иду по главной улице острова вечером, в час, когда особо делать нечего. Я иду словно скользя. Что же это на поляночке? Рядом спят 3 обезьяночки. А я тебя узнал, я тебя очень ждал. В этот час грустить нельзя. Ах, мой милый, милый, милый Фатхуддин, Фатхуддин, Фатхуддин. Ах, мой милый, милый, милый Фатхуддин. Все, что было, все прошло. Ах, мой милый, милый, милый Фатхуддин, Фатхуддин, Фатхуддин. Надо жить, мой милый Фатхуддин, на радость людям и врагам назло.
Зәкиш деген сөзләргә ияләнгән салават Фәтхетдин дип эндәшүгә маймылны хотел порвать. Әмма кинәт бу тавышка пәйда булды бар халык. Диңгездән Латыпов чыкты, тотып кулына балык. Арт яктан берәү эндәште. Где мы? Кто ты? Остров чей? Тамагына салкын тигән. Радик икән Элвин Грей. Давай, ты посмотри-ка, кто-то там в кустах шуршит. Ришат икән Төхвәтуллин, сандугач белән грешит. Габделфәттә пәйда булды, сәлам бирде барсына. Әллә битләгәнме шунда, шатыр-шатыр кашына. Ерактан Фирдүс күренә, йөгереп килә, очына, кулына балтасын алган, «Вперед!» дип кычкыра. Туктаттылар, утырттылар, дару бирделәр көчле. Фирдүс бераз тынычлангач, салават алды сүзде. Так, егетләр, җыелыштык, давай эшкә керешик. Ачлыктан кәкрәймәс өчен вазифалар бүлешик. Сразу әйтәм, мин начальник, буду вами управлять. Может, выборы устроим? Тавышланма, я мать. Итәгатьле бу сүзләрдән бар да кыстырып бытны без разбора повар итеп куйдылар Латыповны. Якты хисләр балкышы, дус ишеләрнең алтышы, каршы көтәлинкә күтәреп, ашау сырый барысы. Индерилче салдым балык, өстәдем ике банан, соңгына белдем балыкның эше тартмый калган. Әшәши дияләр, ашыңа дияләр, ашларын эше булса да бакыга киләләр. Әшәши дияләр, ашыңа дияләр, әшигән ашаш куатлыкка китәләр. Китәләр дә киләләр, киләләр дә китәләр. Рафаэльнең ашыда шапчистарынып бетәләр. Рафаэльнең ашына шапчистарынып бетәләр. Балык белән банан ашап, салават тәмам туйган. Ит ашысы килә минем. Тотыгалы бер хайван. Йырткыч жанварны эзләр ауларга эзлиләр хәзер кеше. Ишеткәннәр генә бар, белмиләр бит бу эшне. Ауга кирәк иң җитезе, кирәк мощный агрегат. Агрегатын әйтә алмыйм, әйбәт йөгерә Ришат. Төхвәтуллин кіріп китте, пышақ тұтып урманға. Ушақ әзірләргә кушты, тұтып кайткан куянга. Ушаққа утын жиярга шундук кеше таптылар. Уфалланың тәртәләрен Габделфәткә тактылар. Уфалла арбасы тағып, шығып киттім ұтынға. Арқылырым тирліп бітті, қаты düştü batıma. Arkalarım тирліп бітті, қаты düştü batıma. Yaşaklar, jüde şaklar, jilli şaklar var idi. Şaklar düydürlüp dürlüp, yanğan şaklar var idi. Yaşaklar, jüde şaklar, jilli şaklar var idi. Şaklar düydürlüp dürlüp, yanğan şaklar var idi.
Çok yakkan idim Köpeme soğlarıqtılar Yartı urman yanıp bitkeş Alıp körüp yapıtılar Yartı urman yanıp bitkeş Alıp körüp yapıtılar Yapıyor şaklar, jide şaklar Jilli şaklar var idi Uşaklar düydürülüp dürülüp Yangın şaklar var idi Yapıyor şaklar, jide şaklar Jilli şaklar var idi Uşaklar düydürülüp dürülüp Yangın şaklar var idi Uşaklar düydürülüp dürülüp Yangın şaklar var idi Itke avuşı jiberdiler. Uşakka da utun var. Indi iga qaytırışın karap kirek. Yani sal. Ne? Kaysıgız yaş vakıtta plotnik bulup işleri? Radik bilen Firdus tura. Birisi kolun ko'tardi. Bau bilen ağaç beylerge kirek tugul bit bilim. Salavat işni yükledi. Radik, tutun sen elim. Uflanamam ömürler yaz gibi utanır. Stop. Radik, elim. Sen benden var şu uftanırga razılışını sıradın böyle, ha? Yok soramadım. Tak işte de vay, uftanmayı şaklatısın sana mı, yeme? Uftanma etinme yapmasın, bunu. Nidam ne kanı? Давай. Assalamualaikum Kazan. Radyo Mayı. Давайте поем. Sallara yaralar kılı Dingiz şuna Mansulana Sallar yasıy Berir bala Ağaçların Koydan taba Sallara yaralar kılı Niler uylay Bu irbala Yol kayları Koya bara Yarda sigen Yara kala Sallara Yarlar kala Akyalıkta kızdan Yolala Ağım sular Geri samam Yaman sulamay Bala Sallara Yarlar kala Akyalıkta kızdan Yolala Ağım sular Geri samam Yaman sulamay Bala Родные мои, держу ваши руки. Люблю вас. Спасибо, родные. Спасибо. Мәскәүләрчә жырлый Радик эшен бетерде. Салават шуннан егеткә үз сүзләрен җиткерде. Ne? Radik, elim. Давай хватит. Кіші жырын-жырларға. Гомерләр үтә җырында онытты сырарга. Не, да, кстати. Кім красивый, кім хороший. Не болып бітті анда? Güzel yeri nirvalanып, Илдар да оразада. Бу әңгәмәне бүлдереп, bir тавыш килде бер чак. Джунглидан очып чыкты башкорт малае Ришат.
Лианаға тұтынды да, Тарзан кібі көкірді, көкірегін түйіп орманға тез арада секірді. Ришат тұтқан қоянларны ушақта қыздырдылар, ауыр башланған бұл күнні рәхәттә уздырдылар. Кеш тә жетті, ушақ сөнді, йоқларға орын керек. Так, бітініміз сұя тұрған шалаш қырғыз тезірек. Біттін кіші ұйышқаншы, бір ашып йымғаншы көз, шалашны әзірләп қойды Нұрлат малайы Фирдус. Мишәр инді міне. Қаралысың кирені. Караватны ясаған ол 6 түгіл, 2-ні. Тұрмыш жету жеңіл түгіл, тұрмыш құласы. Нештер үйрегіз егітлер Фирдус болмасы. Шалашымда 2 орын үлгірдім тізіп. Бір сірә ятар үшін достым, бір сірә өзіп. Достар бұламы тұрмышта салаулығына, салауаттығына алдым қалғандар фигіне. Шын достыққа қырау сұқпай өзгермейдісе. Досты бұлу, күшті бұлу, нәк біздік түсірек. Қалғандар жерде айықларлар, хайвандар түсірек. Қазай! Я вас просто люблю. Түнні шулай тыныш етіп, ғырлатып уздырдылар. Иртә белән Элвин Грейның салына отырдылар. Ахыр шиктән ниләр булган, кайтканнармы өйләргә, мажараларын калдырам башка вакыт сөйләргә. Әкиятның бір өлешен тыңладыгыз, барыгыз. Чыгышым ошаган булса, жәлләми кул чабыгыз.